Тапшыруыбызның алдагы сәламе Гүзәл Кояшчык Ягудина Алия Марат кызына юллана. Бүген аңа 6 яшь тула. Матур туган көне белән ихластан аны әтисе Марат, әнисе Әлфия, апасы Гүзәл, тормыш иптәше Александр, абысы Ренат, тормыш иптәше Алсу, әбисе Иркия, Равилә, бабасы Якуб, племянник Захар һәм апасы Раилә котлыйлар. Бүген безнең яраткан кызыбыз Алиюшкабызга 6 яшьлек матур туган көн ишек шакыды. 6 яшь ул балабыз, әле балачакның нәк уртасы гына. Тик син хәзер ылыгая төштең. Балалар бакчасына йөрисең. Бик матур итеп җырларга, рәсем ясарга яратасың. Син тормышка да башкачарак карыйсың. Гел безгә, якыннарыңа ярдәм итәргә тырышасың. Алиюшкабыз бик тыйнак бала. Ул әкрен генә уйлап кына сөйләшә. Бар адымында үлчәп ясый. Кайчакта артык җитди булып та китә. Балабыз, без сиңа матур туган көнеңдә бары бәхетләр телибез. Безне шулай шатландырып, тормышыбызга ямь истәп, көндә бәхет шәшеп яшә. Кызыбызга 6 тулды. Туган көн килде өйгә. Тормышымда бәхет булып балабыз туды безгә. Көн сайын анарга карап, шатланып туя алмыйбыз. Синнән башка бер минутта Алия тора алмыйбыз. Язгы кояш сыман назлы, яңгыр сыман бик җылы. Тавышларың шишмә сыман, бик ягымлы һәм татлы. Телибез бәйрәм көнендә күтәренке кәефләр, фәрештәләр саклап йөртсен, уңсын синең бар эшләр. Газиз сеңелебез, син әкренләп инде үсеп киләсең. Көннән-көн синең гүзәллегең арта бара, күзләребез тимәсен. Синең бар сыйфатларың матур, холкың күркәм. Гел шулай безгә якын кардәш булып яшәргә дә алда туры килсен. Апа-сеңел булу ул зур бәхет. Син моны үсә төшкәч аңларсың. Әлегә гүзәл балачагыңнан ямь, тәм табып, ләззәтләнеп яшә дә яшә әле. Сеңелем бәйрәм каршылый, мин дә шуңа шатланам. Аңа 6 тула диеп кош сыман канатланам. Алиямә Ходай биргән матурлык, сөйкемлелек, бирсен иде бар эшендә бары тик җиңеллелек. Фәрештәләр сине саклап, юлларында йөртсен, авырлыкларны югалтып, борчуларны юк итсен. Алиюшка, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения, успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения, любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское подало. Сколько будет земля кружить, столько будет